Сәлем. Бу Азатлык радиосындагы Татарча подкастның 2нче сезоны һәм аның алып баручылары мин Эльвира Гарипова һәм Мин Римма Гомәрова. Без бүген онлайн проектлар турында сөйләшәчәкбез. Татар теле, башкорт теленә бәйле, милли телләргә бәйле проектларга телләрне дигиталлаштыру турында сөйләшербез һәм менә бу соңгы узып баручы елга бу өлкәдә йомгаклар ясарбыз. Бер блогер елга йомгак ясамаганда үлгән дигән кебек үлә күрмик. Шуңа күрә ниндидер бер шундый йомгак булыр. Бу инде безнең быел соңгы чыгарылыш булачак. 1 гыйнварда киләсе елның 1 чыгарылышы көтелер. Ансы турда соңрак әйтербез. Ансында инде елга максатлары теге 100 пункт. Һәм бүген бездә кунак бар. Ул Башкортстаннан, Уфадан IT белгеч, башкорт телен дигиталлаштыруда активист, сөйләм синтезаторын уйлап табучыларның берсе, энтузиаст Айгиз Кунафин. Хәерле көннәр, Айгиз. Хаумагыз. Безнең Рима Гомәрова да бүген мин аны алып баручы буларак кына түгел, менә шул татар теле проектлары авторларының берсе буларак һәм гомумән менә шушы тел проектлары өлкәсендә эшләүче кеше буларак та мин аны бүген сөйләштерер идем. Рима, ярамы теге? Мин инде иртән уйлап йөрдем. Мин әйтәм, кайсы проектны сөйләргә, ел проекты. Бусын сөйлим, үземнеке ярамый. Бусын сөйлим, үземнеке ярамый. Ну, әгәр сөйләргә яраса, әлбәттә аларын да сөйләргә риза. Ярый, әлбәттә. Бөтенсен дә сөйләргә ярый. Монда теге синеке, минеке юктыр инде, бу ниндидер бер шундый мактансак та ярый торган әйберләр инде булар. Дөресен әйткәндә. Айгиз, менә сезнең проект нәрсә ул? Нәрсәдән башладыгыз һәм менә бүгенге нинди сез сүземтәләргә килеп җиттегез? Нинди нәтиҗәләрегез бар? Һәм сезне күрәләрме, сезне аңлыйлармы башкалар? Минең проект берәү генә түгел, минең беренче проект һәм минең генә проект дип әйтеп булмай, чөнки без унда башка энтузиастлар белән бергә эшләбез инде. Иң беренче булып торган проект ул башкорт телен цифрлаштыру. Онда инде менә теге, менә без сөйләшәбез, ошо белән сөйләшкәндә текстка әйләндерү проекты булды. Һәм ул проект әле һаман бара. Бу проектта мин күбрәк әлеге вакытта менеджер ролен башкарам. Bunday проект башкарып сыгу өчен бик күп кешенең тавышын язарга кирәк. Сәгатьләр мен әйткәндә, кемендә элек 10,000 сәгать язма булырга тиеш дип әйттеләрне. Хәзерге вакытта технологиялар үзгәрде һәм бу ниләр бunda башка телдәрдә язылган язмалар безнең телдәргә дә ярдәм итсәктәр, шуга әзрәк булырга тиеш дип әйтәм инде. Һәм әлеге вакытта менә без Common Voice дигән Mozilla'ның сайтында тавыштар йыйдык. Онда 200дән артык кеше катнашты һәм 270 сәгать язылды инде. Бұл Mozilla йыйылган датасы тошы йынтыктардың арасында топ 15-кә инде инде бөтен ер шарында. Ни өчен без Mozilla башларга булдык? Чөнки бunda менә без ниндәй результат алгыбыз килә. Әгәр дә бу эшне мин башкарып сыктым ди һәм үземдә кайдаларына Башкортстанда мы таратам икән, ниндидер бер приложение эшләпме, аны тик Башкортстанда гына беләләр. Башка илдә яшәгән программистлар бу минең йынтык турында белмәячәктер һәм Mozilla'ны бөтәһе белә, ул зур компания. Бөтә ер шарында уның турында ишеттеләр һәм бу датасы турында бөтәһе беләләр һәм шуга уларда йырга булдык. Һәм буның Унда йыгандың без үзенең күрәбез хөкүмәтен, чөнки менә ноябрь аенда улар конкурс үткәрделәр. Бушлай теге шул йылган база ярдәмендә теге модельләрне өйрәтү турында һәм менә башкорт телен йыелган теге безнең датасыны кулланып, уже башкорт теленә кемдер уже эксперимент форматында шундый модельләрдә эшләп карады инде. Һәм шулай ук татар программистлары үзләренең татар теле унда 30 сәгать кенә улар да башкорт теленең кайбер сөйләмнәрен теге аудио язмаларын алып, үзләренең теге ниләрен модельләрен яхшырттылар. Улар белән аралашып торганда. Менә безнең бер проект булды. Һәм менә бу проектта әйтүемчә безнең аудио язмалар булды бит инде. Һәм әгәр безнең бирелгән текстты аудио язмага теге кеше укып күрсәтә икән, шул датасытты без нигә
синтезатор речь деп аталайды, тауыш синтезатор эшләп була. Һәм быны икенче проект булып торды. Бында без Айгөл дигән башкорт теле укытучысын ярдәмгә алып, оның тавышын яздырдык та, бер 15 сәгать тирәһе яздырганбыздыр. Һәм бу эксперименталь рәвештә булды. Чөнки бу минем өчен дә тәүге тапкыр булды. Ничегәрәк яздырга уның турында күп әллә не белмәйнем. Кайбер хаталарда эшләнек. Әмма эксперимент үткәрүгә бу һөҗүмтән алып, әллә куллана алабыз инде. Һәм дә бар айрым Телеграмда чат төрки телле программистлардан. Онда инде төрки теленнән башка телләргә иң беренче шул урыс һәм инглиз теленә тәрҗемә итү буенча проектында. Онда без башкорт теленең корпусын тегемне Башкортсофт дигән сайт бар бит инде, теге Татсофт эшләп биргән. Онда теге русча башкортча теге корпус шуны кулланып, без төрки телләреннән бер-беренә тәрҗемә итүдә һәм төрки теленнән урыс һәм инглиз теленә тәрҗемә итүдә эксперименталь рәвештә эшләп карадык һәм бу теге перспектив юнәлеш дип әйтергә була, чөнки менә бездән тыш азактан Microsoft безне төрки телләрен генә алып эшләдек. Microsoft азактан бөтә булган уларда теге уларда 100дән ашу тел базаһын корпусларын алып улар эшләгәннәр һәм әлеге вакытта менә башкорт теленең тәрҗемәчеләр арасында Microsoft-тыкы теге, беренче икенче урында тора дип әйтсәк тә була инде. Менә бу безнең теге төп проектларның бере, унан тыш менә булай теге бәләкәй проектлардан теге энтузиастлар ярдәмендә параллель корпуслар ярдәм итәбез. Бу теге Telegram боташа эшләнә, шулай ук текстларда булган хаталарды табу өстендә эшләбез. Әлеге вакытта ул теге яйлап кына китеп бара инде. Основной проектлар шуларны ди. Менә сез әйтәсез Mozilla дип, Microsoft дип, һәм гомумән менә шундый зур теге транснациональ ширкәтләр шушы милли телләргә нинди мөнәсәбәттә, алар аны теләп кабул итәме дигәндә инде менә шушы телләр, шул Google тәрҗемәче, Яндекс тәрҗемәче бар име? Бына карагыз, бында мин үзем программист буларак, миңа программистлар ягыннан әйтәм дип була. Программистларга теге яңа проектлар кызык. Шул әгәр теге күп ханлы телләрне алсак, менә инглиз телен, француз теле, урыс теле шул телләргә ләйнә. Ул телләрдә бу тәрҗемәсе теге автоматик рәвештә машина ярдәмендә тәрҗемәчеләр улар уже әзер. Уларда әллә ни теге сифатын күтәреп булмай. Ничек бар, улар шулай торып кала. Бuna башка телдәр, уларда әгәр мин нимәләр күрсәтергә теләйм икән, ниндидер результатны күрсәтергә теләйм икән, мин димәк, әлеге эшләнелмәгән ниндидер теге датасет атылган теге ентыктар бар, әмма улар кулланып ниндидер модельләр эшләнмәгән икән, менә шул телләрдә алу улар өчен перспектив. Менә шул яктан сыгып та, менә бөтә без йыган параллель корпусларда GitHub дигән платформалы халык барабыз. Уны теләгән кеше куллана ала һәм без моны лицензиян куйганбыз шулай итеп теге теләгән кеше, теләгән компания үзенең теге акча эшләү өченме, әллә былай гына эшләр өченме куллана ала инде. Унда теге лицензия теге хоть нимә эшләр үзгәртергә лә шундайрак лицензия, щоб улар теге куркмагандар, куллангандар. Шулай итеп улар безгә ярдәм итә дип. Менә Google'да татар теле бар, башкорт теле юк. Әмма Яндекс'та бар бит инде. Тик Яндекс'тың теге сифаты ул бик түбән. Яндекс'ның үзенең теге корпусы бар, теге башкорт теле буенча, татар теле буенча, әмма аларның ул корпусы скорее всего теге бик әз, бәләкәй генә корпус бу. Буны бездә уже күп бит инде. Без уларга ошо хылтанмаларны бирдек һәм улар безнең хылтанмаларны алып теге үзләренең теге тәрҗемәһен, сифатын яхшыртырбыз дип әйттеләр инде. Шуга, Яндекстан көтәбез. Буна яңарак кына Алисаның теге не ибәрләр, видео теге примеры инде. Онда теге рус әйтелә теге Алиса теге переведи такое-то предложение на башкирский язык диһә, Алиса үзенең тавышы менән башкортчага әйләндерә. Чөнки теге тәрҗемә итү технологиялары бар. Бу инде икесе менән аңлата, Алиса димәк икенче телдә лә һөйләшә белә. Бу теге менә техник яктан сакны икенчерәк авыррак эш, чөнки менә шул без синтезатор эшләнеп бит теге башкорт телендә. Әгәр бездә татар телен бирһәк, теге безнең башкорт теле менән татар теленең өндәре теге охшаганда, шуга ул теге более-менее матур килеп чыга. Охшаган аңлашыла инде. Әгәр дә без шул синтезаторга рус телендәге тексты бирһәк, ул уны теге менә икенчерәк укый теге акцент теге оллар теге урыс телен насар белгән оллар магарак шундый прям акцентты нык хидлә инде. Менә шуга ла Алисаны улар димәк өйрәткәннәр безнең өндәрдә аңлай башларга. Шуга менә киләсәктә бәлки менә ул бер-ике ел эчендә Алисаны без үз телебездә ишетеп куллана алсак бар дип уйлыйм инде.
Менә гади кеше, менә бу Яндекс тәрҗемәче яки башка тәрҗемәчеләр яхшырак эшли башлар өчен нәрсәдә булса эшли аламы? Кешегә беренчедән ничә кирәк упрощенный вариантта бирергә кирәк инде. Кеше менә әгәр шундай буны эшлә әгәр ярдәм итер өчен күп адымдар эшләргә кирәк икән, бик әз кеше уны үтәсәк. Шуңа ла бында без бик ябай ысулдар белән ничек ярдәм итү юлын күрсәтәбез. Менә тавыш җыюда сакында беренче адым эшләргә кирәк инде, регистрация үтү өчен һәм дә кешеләр күбрәк катнашсын өчен безгә анда корылтай iPhone розыгрышын үткәрергә ярдәм итте һәм кешеләр менә актив кушылды инде. Менә 250-нән 150 шул iPhone уйнатканда йыелган язмаларында. Telegram ботта параллель корпуслар тикшерү буенча безне менә кешегә биргәндә безне ничек эшләбез? Безнең менә бар башкортча китап, шуның тәрҗемәһе руссага яки руссаның башкортча тәрҗемә ителгән. Безне тәүдә программа ярдәмендә һөйләмнәрне табып карабыз. Менә ошо һөйләм, скорее всего, менә тәрҗемәһе ошо дип шундайрак программа автоматик рәвештә безне табабыз. Һәм дә шул табылган һөйләмнәрне без азактан кешегә тикшерергә бирәбез. Улар Телеграмда сыларда, уларга сообщение килә менә башкортча һөйләм, менә эргәндә русча һөйләм. Ошо һөйләмдәр охшаганмы? Һәм ике кнопка әйе як. Кеше өчен ул җиңел һәм менә күп кеше унда безнең 440 по-моему әлеге вакытта кеше катнаша. Бишәр һөйләмдә көнне тикшереп барһалар, ул 2000 һөйләм тикшереп. Менә без әле 2 ай вообще эшләмәй тордык, менә бүген кирәк активлаштырдык инде. Чөнки безнең китаплар беткән. Хәзер менә бер ай эчендә без 50 меңгә якын һөйләмдә тикшереп өлгердек. Бер кеше эшләһә, ул әллә ничә ел алыр уның өчен. Мисал өчен, яңарак кына төрки телендәге бер халык бер ел эчендә 1 миллион параллель корпус йыйган дип аңлык сыккайны. Улар үзләре 4 кеше, улар прямо одаг итеп утырып тикшергәннәр. Бездә мен программист буларак күп нәмәне автоматизировать өйрәнгәнмен, шуңа кешеләргә ябайлаштыру форматын күрәм инде бу якта. Һәм менә шундай, әгәр ябайлаштырып эшләһәк, ул осракта кешеләр күбрәк кушыла, катнаша, әүдемәрәк катнашлар. Ойгыз менә сез нишен бу әйберне башладыгыз? Сез үзегез техник белемме, IT белеме алган кеше, сезнең башка эшегез дә бардыр инде. Бу белән бит инде акча эшләп була торган әйбер түгел. Киренсә, мин күбрәк үземнең аксамды түгәм тәгендә. Тәүдә башлар өчен менә минем балалар мәктәптә укый, мәктәп проектыннан килеп чыкты. Укытучыларга ничек ярдәм итеп була? Чөнки әлеге вакытта укытучылар күп документтар тутырга тиештер. Шуңа күп шундай ниләргә эштәргә укытудан тыш күпләрнең эшләрен һәм шундый эштә эшләп без укытучыларның вакытын бушата алабыз дигән караудан килеп чыктылар. Бала өйдә индәйләр тексты укып һөйләргә әзерләнергә тиеш икән. Менә ул һөйләни икән, шуны өйдә үк һөйләп караһа, безне диктофонга язабыз да һәм ул нимә һөйләгәнен без текстка әйләндереп, оригинал текстман тикшереп, 4 һөйләнме якмы шуны тикшерә алабыз. Һәм менә урыс телендә уны эшләп булайны, башкорт телендә юк инде. Шуннан килеп чыктылар, менә тәүге проект шул балалар проектыннан килеп чыкты инде. Һәм дә менә бер тагы проектта әйтергә онытканмын. Коронавирус бер яктан насар бүтән мәне була бит инде, икенче яктан ул күп нәмәне элек яй эшләнгән эшләрдә тишеп әйтте. Һәм менә безнең проектларга бер плюс булып тора инде. Онлайн диктант язу, башкорт теле буенча онлайн диктант яздылар. Һәм элек ул диктантты инсек бергәндәр, бәлки текстка язып шул текстларны җыеп алгандарdır. Хәзер инде диктант язалар да фотоны төшереп почтага бирәләр инде. Шуңа ла бездә хәзер кешеләрнең язган текстлары рукописный текст дип аталат инде, шул бар, шул база бар. Һәм без шул базаны кулланып инде кешенең язган текстын расшифровать итү өстендә лә эшләйбез. Бу нигә безгә кирәк? Чөнки урыс телендә, инглиз телендә бер yerga барагыз да, фотога төшерәгез да, переводын карап, тәрҗемәһен карап була бит инде. Менә безнең телләрдә әле уны эшләп булмай. Менә шундайрак приложение эшләр өчен бу безгә кирәк инде. Һәм тагы бер проект бар. Уны менә шу проекттардан сыгып тора инде. Менә безнең әгәр дә тәрҗемәсе бар дип инде, һәм синтезатор речи бар. Без менә шул мультфильмнарны тәрҗемә итә алабыз. Әйтәк, менә Лунтик мультфильмы яңа хүрәте бар бит инде. Менә әлеге вакытта Лунтик һөйләне, хәзер онда Пусин-Гусин кемдер исемнәрен унытканмын. Шуны һөйләне дип, без Лунтикны 1 секундтан 5 секундка һөйләне, һәм икенче 10 секундтан 17 секундка һөйләне дип без айырып әйтә алабыз да, һәм улар нимә әйткәннән русса, улар рус әйтләр инде, уны текстка әйләндерәбез, ул модельләр уже бар. Шул тексты үзебезнең телгә тәрҗемә итеп, һәм ошо тәрҗемәһен без синтезатор рәвешендә кире озвучивать итә алабыз инде. Һәм тегендәге тавышты без юеп,
уның орнына үзебезнең тавышты куя алабыз. Бында әлеге вакытта бер тоткарлыгы бар. Ни өчен теге мультфильмдар менән һүрәтләр менән булып килеп чыкмай? Тулганса, чөнки бездә булган синтезатор менә башкорт телендә ике катын-кызның һәм ир-егеттең генә тавышы бар. Менә төрле теге интонация менән әйткән теге төрле тавышлар менән әлеге вакытта онда юк. Һәм бындай синтезаторлар әлеге вакытта, беренде лә юк дигәндә була инде. Ул сак килеп чыгып тора. Әмма бындай синтезаторлар 1-2 елдан ул килеп чыгыр дигән өмет бар. Һәм ул синтезаторлар килеп чыкканда безнең платформа әзер булырга тиеш. Онда без теге шул әзер синтезаторларны кулланып, тиз генә башка телләрдән нидәр һүрәтләрне тәрҗемә итә алабыз инде. Бында менә шул Яндексты мисалга килтерә алабыз. Уларның үзләренең браузеры бар бит инде, менә Google Chrome, Яндекс браузер дип атала. Һәм шул Яндекс браузерда һез YouTube'дан, онда TED.com-дан, башка шулмагарак дип популяр нидәрдән платформаларның видеоларын инглиз теленнән урыс теленә тәрҗемә итә алабыз инде. Онда я катын, я ир кеше генә бер генә тавыш менән һөйләй. Яндекста ул технологиялар юк. Әлеге вакытта без шул ук нидә башкортчага әйләндерә алабыз. Әйтәк, яңа киноларда без алар өчен теге башкортчага әйләндереп күрсәтә алабыз инде. Икенче бер тоткарлыгы бар, бunda авторский право дип атала. Яндекс үзләренең браузерында шул ук YouTube-тагы нидә күрсәткәс, улар теге бернидә нарушениялар да юк. Безнең браузер юк, безне кайда күрсәтергә тиешбез. Әгәр дә безне үзебезгә скачать итеп теге эшләһәк, бездә ниндидер теге авторский право нарушать итә. Шуга бу яктан тоже уйларга кирәк инде. Әгәр үзем өчен генә эшләһәм, теге үземнең балаларым өчен, онда килеп берем белә булмай. Менә әгәр мин кешеләргә бирәм дисәм, онда теге инде уже уйланырга кирәк. Шуга вот бу якта как раз теге правительстволар менән ничектер эшләргә кирәк, чтобы теге шул менә әйтәк, Минкультмы теге Россиянең теге фонд ярдәмендә эшләнелгән мультфильмдар, төшерелгән мультфильмдар ул теге урыс телендә сыга бит инде, шуны башкорт теленә тәрҗемә итеп теге шул башкорт вариантын алһак, бездә авторский право өчен теге наказать мәһендәр дигәнрәк бер тәкъдиммен, безнең нидәргә теге депутатларга сыгырга кирәк инде. Шундый кызык, Айгиз. Шул кадәр алга китеш, әйме, шул вакытта кулланучы бар микән? Менә сез шул кадәр күп эшлисез. Менә ул кирәк микән? Элек менә без бәләкәй сакта без телевизор гына булды бит. Телевизордан без теге мультфильмдар әз булгас, теге мультфильм вакытын гына каранык та, былай вакытта тышта сыгып уйнап йөрдек. Шуга да без телдә һәйбәт беләбез. Хәзер менә мин үзем авылда туып үскәнмен. Хәзер ук шул авылдагыларны карасаң, уларның мультфильм булган каналдар бар. Улар теге интернетта утырып карайлар. Улар теге көн һайын теге ата-әнисе һәм аралашуга караганда күбрәк мәгълүматты сит телдәрдә, күбрәге урыс телендә алалар бит инде. Шуга да улар теге авылдарда ала хәзер теге үз телебезне насар белдер. Әмма менә технологиялар әгәр менә шу ярдәм итте, шул ук менә теге телевизор карап утырабыз, әмма һезнең телевизорга теге менә башкортча я татарча гына һөйләсәк. Нинди генә каналга переключаться итмәгез, теге реальным времени шул ук менә блогерды тыңлайгызмы, мультфильмды тыңлайгызмы, ул үзегезнең телегездә генә була. Һәм менә бу яктан менә шул ук теге бер яктан менә теге бер 10-20 ел элек шул технологиялар безнең телдә бетүгә ник итте бит инде, камасауланы. Әмма менә хәзер инде шул технологиялар, икенче теге варианты теге уже более совершенный варианты. Киренсә безнең телебезне хаклауга ник ярдәм итәсәк. Һәм менә ул яктан менә шундайрак ник килеп чыгарга мөмкин. Без Россиядә яшәйбез бит инде. Әмма безгә теге урыс телен белмәк тә уже була дигән марак килеп чыга. Чөнки менә мисал өчен диктофон менә мин үземнең теге эксперименталь форматта тоже приложение бар. Мин онда инглизчә әйткән кешеләрдә уларның тавышын текстка әйләндереп, шул текстның переводын диктофонда карый алам. Наушник аша теге башкортча теге синтезатор ярдәмендә шуны теге озвучивать итә алам инде. Аны икенче шаг. Һәм дә менә мин әгәр безне теге башкорт телен цифрлаштыруды аткарып чыгара алсак, мин шул башкортча кешегә һөйләйм һәм аны автоматик рәвештә теге мин диктофоным теге инглиз, урыс теленә башка телләргә тәрҗемә итәсәк. Безнең телләр өчен генә кирәк дип әйтмәйм, чөнки бу проблема бездә генә тормый. Менә шул немецларның да менә теге Германиядә алганда уларның бит тоже диалектлары бик күп һәм улар һәрберсе үзенең диалектларын югалуга нык теге кайгыра. Менә шул теге Австриялда яшәгән кешеләр дә үзләренең теге диалектларын, чөнки бөтенләй хәзер теге государственный немецкий языкта теге диләрдә карайлар да балалар үзләренең теге диалектларын югалталар. Шуга улар өчен дә бу теге зур проблема булып тора һәм менә кемдер ошондайрак технология менә теге Яндекс колонка һәм агарак смартфонда мен нимәләр эшләп чыкка, безне үзебез өчен куллана алабыз инде. Шуга бу яктан хәзерге вакытта технологияларды әгәр дөрес куллансак, без дөрес үзебезнең телебезне әзерләп шул технологияларды куллану өчен башкаларга әзерләп бирә алсак, безнең тел югалмай, киренсә ошарларда кире үсә башлаячак.
Бу Азатлык радиосында Татарча подкастының 2нче сезоны һәм без татар-башкорт дөньясындагы онлайн проектларны барлыйбыз. Рима, менә мин хәзер синнән сорыйм әле. Скайтат турында, Скайтат ул сөйләшү клубы. Син күбрәк миңа караганда күбрәк сөйләрсең нәрсә икәнен. Менә мин үземнең балалардан да сизәм, бер 10 яшькә кадәр баланы телгә җәлеп итү җайлы, рәхәт, әле аларга анда татарча мультфильмнар да бар, башкортча мультфильмнар да бар, Шаян ТВ-дә, Тамыр студиясы да. Бик күп алар яшенә булган әйберләр бар, әкиятләр бар, әле алар әкиятләр тыңлыйлар, шигырьләр сөйләргә яраталар, ятлыйлар. Һәм менә 10 яшьтән соң китә шундый бер чор, сезнең татар телегез нәрсәгә ул миңа дигән. Менә минем монда YouTube'та фәлән блогерны мин карыйм, монда мин фәлән әйберне карыйм. Һәм бераздан ул бер 25 яшьләрдән соң ул тагын ниндидер бер телгә кайту дигән әйбер һәм телне өйрәнәсе килү башлана. Менә безнең хәзер рассада утыртасы килә, яз көне помидор яки бакчага чәчәкләр, гөлләр үстерәсе килә бит. Шуның кебек. Менә сезнең клубта ничә яшьтәге кешеләр һәм алар менә ни өчен киләләр татар телендә сөйләшергә? Булай безнең диапазон шундый, безнең 16 яшьлек Артур бар Чиләбедән. Ул үзе килә, аның үзенең теләге бар. Ул татарча тырышып шигырьләр яза. Һәм безнең иң зур катнашучы 84 яшьлек Бәгыйҗә апа. Миңа шул хәтле сокланам, ул шундый технарь. 84 яшьтә әле зумны кушып, аның бөтен теге катмарлы моментларын нитеп, шишеп, ул зум бит вакытта я аудиосы эшләми, я тегесе эшләми. Ул безнең белән бик актив катнаша. Хастаханәгә дә кирип чыкты, операция ясатып, аннан соң да зумга керә башлады. Без аңа шул хәтле сокланабыз. Ягъни менә 16 яшьтән 84 яшькә кадәр балаларга безнең әле методика юк. Без киләсе елдан башларга уйлыйбыз, чөнки мәсәлән башта без баш тарткан идек. 0-дан өйрәнүчеләрдән дә. Ягъни алар киләләр дә әйтәләр, мин татар телен начар беләм, ләкин өйрәнәсем килә, өйрәтегез дип. Әмма бездә мәктәп түгел, без теге гади тел курсы түгел инде. Без сөйләшү клубы. Сөйләшү клубына бит инде 0 белән килеп булмый, анда нәрсә дә булса барыбер сөйли белергә кирәк. Менә быел без грант алганнан соң менә бу 0 белән шөгыльләнә башладык. Мин бу нине беләм, башта өйрәнеп татар телен, аннан баш тартуны да беләм. Икенче якта бар. Мәсәлән, бик күпләрнең шундый балачак травмасы бар. Без теге менә Айгиз ул башкорт тел мөхитендә үскән кешедер, Эльвира татар тел мөхитендә, ягъни синең тирә-яктагы татар телегенә, башкорт телегенә. Бар шундый шәһәр балалары, алар теге өйдә, фатирда әти-әнисе белән теге ашаганда татарча сөйләшеп үскән балалар ничәдер яшькә хәтле. Ягъни аларның менә бу көнкүреш дәрәҗәсе бар. Әмма теге әдәбият, анда сәнгать, андый дәрәҗәдәге татар теле түгел. Алар бик күп ишеткәнем бар минем бу менә охшаш ниләрне, тарихларны. Әти-әнисенең туган ягына киләләр дә, шундый горурланып теге, ой, менә хәзер минем татар теленә практика булачак, мин татарча беләм бит, мин татарча сөйләшәм хәзер бөтенесе белән дип. Һәм татарча авызын ачуга, менә бу бик кунакчыл татар мөхите буларның башын чукый башлый. Син дөрес сөйләшмисең, синең менә дионамни дигәне мин бөтенләй җанымны яралады. Син бөтенләй надан бала, син авызыңны да ачма бу сүзең белән. Олылардан да ишетәләр, Хәбиб бабайдан, һәм тирә-яктагы балачагадан да. Һәм баланың шундый теге шок, травма, ул шундый ябыла. Менә андый ситуациягә эләксәм, мин үзем дә әйтер идем. Мин рус телен сездән яхшырак беләм, мин хәзер монда урысча гына сөйләшәчәкмен, мин сезнең үзегезне оятка калдырам дип, ул бала теге протест рәвешендә русча гына сөйләшә башлый. Ул татар телендә авызын ачарга да теләми. Бик күпләрдән бу әйбер ишетелә. Ягъни менә бу Скайтатка кешене чакырып, килгән кешенең әле менә бу травмаларын да ишетергә кирәк. Без психолог түгел, һәм моны аңлатырга да кирәк. Монда бит син дурак түгел, теге бабай дурак, яки теге урамдагы малайлар дурак, әйдә, аларга карамыйча, әйләнеп карамыйча, үзең өчен генә сөйләшик дип. Һәм монда килүчеләрнең берничә бар, мотивациясе ни өчен киләләр. Кайберсе үзе өчен. Миңа кызык, минем өйрәнәсе килә. Мин үземне татар дип хис итәм. Тагын бер тел кымачауламас дип инде. Кайберләре теге менә бу 3-4 яшькә хәтле белгән татар телен искә төшерергә телиләр. Чөнки алар мәсәлән, сезгә дә таныштыр бу тарих. Балалар бакчасына хәтле үз телендә генә сөйләшә.
Балалар бакчасында инде рус теленә көйләнә. Һәм оныта үзенең туган телен. Һәм аларга менә бу әллә кайчан истә калган сүзләрне чыгып чыгару бик кызык. Алар шундый сөенеп утыралар теге, мин бит бу сүзне белми дә идем дип, сез чыгып чыгардыгыз дип. Тагын минем бер укучы бар, укучы дип инде, зур кеше ул, зур урында диемсең. Бер милли республикага баргачтын, исемен әйтеп тормыйм. Ул шул республика телендә сөйләшә торган кешеләрне эзли торгачтын, ун йортлык бер авылга барып чыга. Бүтән бер җирдә дә сөйләшмиләр ди, шушы авылда гына әбиләр, бабайлар сөйләшәләр ди. Анда ди 10-6 кеше калган. Һәм мин уйладым, безнең Татарстанда шушы юл белән бара. Һәм мин үзем шушы татар теле өчен нәрсә эшлим дип уйлап кайттым ди. Балаларыма тапшырамы мин бу телне, юкмы дип, 3 баласы бар. Һәм ул безнең нигә язылды? Индивидуаль дәресләргә язылды. Тагын бер момент бар, читкә киткән татарлар. Аларга менә татар мөхите кирәк, татар теле кирәк. Элекке дәрәҗәдә татар өчен. Ягъни алар татарча сөйләшә белә, аларга проблема түгел, нәрсәндер тәрҗемә итү инглиз теленнән, рус теленнән, ләкин практика җитми. Аларга сөйләшү өчен ниндидер төркем кирәк. Чит илдә аны тиз генә табып булмый. Әле табылган очракта да аларга ничек шалтыратасың? Әйдә минем белән татарча сөйләш дип. Безнең Скайтатта әдәби тел дигән ни юк, мәҗбүрият юк. Кайсы сөйләмдә сөйләшә аласың, шул сөйләмдә сөйлисең. Калган кешеләр дә, менә бу дәрестә катнашучылар, аңламасалар, ниндидер сүзне кире сорыйлар. Әдәби телне генә сөйлә дип, син кешегә аның туган теле икәнен аңлатамыйсың, аны чит тел кебек өйрәнә. Аның йөрәгенә барып җитми. Менә теге өйдәгеләр сөйләшә торган тел белән бәйле булса, менә бу татар теле дигән әйбер, аңа рәхәтрәк. Эш мотивациясын әйттем инде. Менә бу татар мөхитенә кайтырга теләү, балачактагын искә төшерергә теләү. Һәм безнең яңа категория барлыкка килде, татар телен өйрәнергә теләүче уруслар. Уруслар дим инде, башка милләт юк пока. Ягъни аларның исем фамилияләре урыс, үзләренең телләре урыс теле. Алар безгә татар телен өйрәнергә телим дип килә. Мотивациялары әлегә билгесез, чөнки бездә анкета юк, нәрсә кирәк сезгә татар теле дигән. Просто киләләр өйрәнергә, нолдан киләләр өйрәнергә, шунысы кызык. Менә Рима, кызык инде бу әйме, менә бу мотивациялар, ләкин бу мотивациялар шул кадәр ни? Син прагматика күрмисең, әйме? Әйе, менә мин прагматика күрмим менә монда. Менә мин ни өчен инглиз теле өйрәнәм? Чөнки мин эшли алмаячакмын, яки рус теле белмәсәм. Бу кешеләрнең теге ашау, яшәү дигән ниләре ябылгандыр инде, ихтияҗлары. Аларның инде теге Маслоу пирамидасы буенча истәгәрәк ниләре, истәгәрәк мәсьәләләрне хәл итәселәре килә. Мәсәлән, була бит Корея телен өйрәнергә теләүчеләр. Ник менә татар телен өйрәнмәскә? Тел өйрәнүгә үземдән сыгып әйтермен, теге әгәр дә чит илгә барһаң, кайда йөрү, менә кафега инһәң дә тегеләрнең телендә рәхмәт итәргә теләйң бит инде менә. Шул яктан теге тел өйрәнү бик яхшы үзеңә лә һәм сакырган кунактарга ла инде. Шуга бәлки менә безнең теге республикаларга ла шундайрак теге башка җирләрдән башка теге урысларда ла шул сакырып, уларда ла теге менә теге милли рестораннарда, кафешкаларда утыртып теге өйрәтергә кирәктер. Менә шул ук теге официантларда ла теге әйдәгез теге пропаганда үткәрергә инде. Әйтәгез теге күбрәк безнең ни башкорт телендә әгәр урыс булһагыз да башкорт телендә һөйләшәгез дип. Һәм без сездән көлмәбез теге дөрес сөйләшмәгез дип әйтергә. Иңбек сыра язып куярга кирәк. Без сездән көлмәячәкбез, ничек сөйләшсәгез дә сөйләшегез. Юк, ул бездә генә шундый бездә генә дип инде. Мин татар телендә генә шуны күрәм. Татарча ниндидер акцент белән яки русчадан күчеп сөйләшәләр икән, безнекеләр дә тына көләргә. Безнекеләр дә тына ничектер үртәргә, ниндидер сарказм башлана. Инглиз телен өйрәнүчеләрдә анда дөньяның төрле акценты. Инглизләр никтер көлми моннан. Чөнки алар синең теге инглиз телен өйрәнергә тырышлыгыңны ничектер хуплый. Бездә андый бер юк. Өйрәнәсең икән, молодец диюче юк бездә. Бездә молодец дип бик сирәк әйтәләр. Бездә нәкъ менә үзеңнең ничектер өстен икәнен күрсәтергә кирәк. Ул әле сөйләмдә шулай. Хата белән язсаң бөтенләй инде сине терәп атачаклар. Вак милләт чатында. Рима, менә син грантлар турында сөйли башладың, әйме, грант алдык дип. Никадәр Башкортстан хакимияте, Татарстан хакимияте бүгенге көндә менә шушы тел проектларына ачык һәм ярдәм итәргә әзер? Башкортстан буенча, белүемчә, Россиядә иң зур грант Башкортстанда
2 миллион сумма бик зур инде. Үзем дә катнашып карадым, но мин иң алмадым инде, әмма катнашкан теге проекттар, олар теге менә шул теге балалар баксасындагы проблема бар бит менә. Күп проекттар шул балалар баксасы белән бәйле, күп проекттар мәктәптәге балалар белән бәйле инде. Теге күбрәк теге астанырак башланган. Чөнки менә мин әйткән проекттар ул теге шул теге күбрәк оллар өчен, ә улар теге күбрәк теге бәләкәй балалардан башлау дигәнрәк дип күрәм инде. Грант бирү бирелгән нидәрдән. Һәм шул менә безнең республикала, һеҙҙең республикала теге многонациональный булгас теге башка нацияларда ла теге обжайтмәс өчен уларга ла бирелә дигән хагарак күрәм. Чөнки бар инде шундай башка проекттар теге. Бу яктан теге грант буенча әлеге вакыт менә бездә Хәбиров килгәндән соң һәйбәт инде. Азатлыкта күптән түгел интервью чыкты. Башкорт телен саклау һәм үстерү фонды җитәкчесе Гөлназ Йосыпова белән. Ул интервьюны сез укый аласыз. Ул үзенең рейтингын әйткән иде. Менә соңгы елларда нинди проектларны ул атап үтә алыр иде. Ул да булса Сәлам онлайн тәрҗемәчесе диде ул, башкортча Википедиядә. Иң мөһим проектлар диде инде ул. Шуннан соң башкорт телен өйрәнү мобиль кушымталары барлыкка килде. Шул ук Сәләм, Сәләм Про, Инофон, Башворд. Мин аларны ишеткәнем юк иде, дөресен әйткәндә. Шуннан деловой башкирский язык дигән кушымта барлыкка килгән, шулай ук телефоннар өчен инде. Һәм тагын нәрсә ди, әлләсе дигән кушымта бар. Уйнарга да мөмкин ди аның белән. Һәм башкорт башлыгы грантына яңа караш дигән онлайн тел өйрәнү проекты да тормышка ашты дип сөйләде ул. Был приложениелар турында беләм. Күп әйтүемчә теге бәләкәй балаларга өйрәнүчеләр өчен менә әлләсе дигән приложение гына ул теге алларга инде анда теге, алар тип өлкән классларда уйный алалар, теге студентлар күбрәк уйныйлар инде. Ул теге берәй хүзде теге һиңа хүз бирелә, һин шул хүзде теге башкалар теге должны угадать инде. Бuna ул бик кызык һәм ул кызык кына ла түгел, ул уенда нык популярлаштыралар, теге рекламировать ителәр, шуга ла теге мәктәпләрдә менә теге кулланулар теге күрһәтеләр. Һәм менә был яктан теге миңа пример дип күрһәтеләр, бер башкорт теле укытучысы үзенең дәресендә теге кагыйдәләр ятлатып утырмаган, һәм менә шул форматтарак теге әллә әдәбиятта ниткән теге уйнаткан дип балалар өчен дә кызык, һәм теге уларның теге тел өйрәнү теге ниндидер отторжение тудырмай, кирәксә улар өчен теге кызыграк була. Һәм менә шундайрак форматта менә был яктан теге мәктәптә элекке методологияларды үзгәртү һәм менә яңа технологияларны куллану эшләү ул теге бер зур эш булып тора инде. Татарстанда тел комиссиясы бар, татар теле үстерү комиссиясы бар. Аны Марат Әхмәтов җитәкли. Шулай Казан мэриясы татар телен саклау, үстерү буенча күп кенә эшләр башкарды. Рима, сезнең грант алу тарихы ничек булды? Без берничә грантта катнашып карадык. Соңыннан бу үз телем проекты турында белгәчтән безнең инде катнашырга теләк юк иде, чөнки инде арыган идек. Аннары анда язылган инде Казан дип кенә. Казан студентлары, Казан укучылары. Безнең әлбәттә бар Казанда да команда әгъзалары, теге модератормы, кемдер бар. Әмма без шалтыратып белешергә булдык, безгә рөхсәт иттеләр катнашырга һәм менә бу үз телем бәйгесендә анда миллион уйнатылды һәм без 200 мең оттык. Һәм бу 200 мең безнең менә бу с нуля дигән яңа курс өчен тотыла. Анда барысы 5 проект иде. Һәм мин бик гаҗәпләндем. Мин мәсәлән үзем бик тинак кеше, минем менә бу теге синдром самозванца ул миннән алда йөри. Һәм мин башка проектларны карагач, минем әзрәк бездә бу рәттә, бездә бу сафта дигән индидер горурлану барлыкка килде. Чөнки анда бик шәп проектлар иде, теге яшел китап дигән, экологиягә кагылышлы теге комикслар китабы. Мин бик сокландым. Әмма мин үзем өчен ел проекты дип әйтә алам, нинди проектны. Менә бу татар теленә кагылышлы, татар телен танытуга кагылышлы. Күптән түгел моның турында Азатлыкта да чыкты. Менә бу ханым календаре турында. Беренчедән ул чынлап та ел сайын эшләнә торган әйбер. Һәм менә бу киләсе елга эшләнгән календарьга анда бик күп көч кертелгән төрле илләрдән. Һәм менә аның менә бу чыккан нәтиҗәсе, теге матурлыгы визуаль яктан да, анда теге музыка да бар, QR-кодлар белән. Әйтик инде аудиаль яктан да, теге әле тотып карамадым, әмма тактиль яктан да шулай ук булыр дип уйлыйм. Минемчә ул бик көчле, куәтле проект. Бу елга гына кагылышлы булмаган, берничә ел буе эшләп килгән, ләкин минем өчен иң шәп татарча проект ул Сәлам дәреслеге, менә бу электрон дәреслек. Хәзер аны
укучылар бушлай да куллана ала, һәркем куллана ала электрон вариантын. Минем рейтинг буенча ул беренче урында. Минем әле шундый нием бар, ул проектларда катнашмасам да, татар проектларында катнашмасам да, мин аларны ничек күзәтә алам. Безнең За языки РФ платформасы булгачтын, безнең анда спикерлар килеп нәрсә сөйли. Мин әле башка милләтләр буенча да рейтинг төзә алам. Минем өчен, мәсәлән, иң шәп башкорт проекты ул балалар өчен дибез бит инде, телне өйрәтү балалар өчен. Балалар дигән ни бар? YouTube канал бар. Анда меңнән артык язылучы һәм берничә мультфильм, алар башкорт телендә. Төсләр өйрәтү, саннар өйрәтү буенча миңа калса татарчада шундыйларны ясап булыр иде. Ул ниндидер хосусый әйберме яки дәүләт нәрсәсеме ул? Нәрсә? Тоже грантка эшләнгән проект. Һәм унда менә бәләкәй балаларга хандарда өйрәтеләр. Беренче персонаж бар, уже исемдәрмен, һәм шул 4 персонаж по-моему. Һәм улар хандарды бер уен форматындарак хандарды, төстәрде, унда хайваннар исемен шулмарак ябай нидәрдә өйрәтеләр. Бәләкәй балаларга үзләренең словарен запасы турайту һәм ничегрәк ябай һөйләмдәр төзергә өйрәтеләр. Бик кызыклы һәм унда балаларның тавышын тыңлап дикләр. Шуңа бала тавышы булган мультфильм ул балалар өчен бигрәк ни инде ул белән сагыштырганда. Һәм балалар нык нитиләр. Менә телде белмәгән, насарак белгән башкорт балалар уны карайлар инде. Смешарик орнына кушып куясың. Яки синий трактор мәлу, зәңгәр трактор. Зәңгәр трактор. Искә төшермә. Ярлай башлыйк. Кыр буйлап зәңгәр трактор. Аннары менә без бер нәрсәне әйтергә оныттык. Менә бу ниләр буенча, электрон сүзлекләр буенча, электрон тәрҗемәчеләр буенча. Алар автоматлаштыра, эшне җиңелләштерә. Зур текстларны тәрҗемә итәргә кирәк булганда, алар бик зур ярдәмче. Татар телен белгән кеше кулланмаса, анда бик кызык хаталар китергә мөмкин. Менә бу ниндидер район газетасында прекрасный пол урынына матур идән дип язып чыккачтын. Ул Facebook'та үзе бер ни булды шундый кызык тема сөйләшергә. Һәм мондый ниләр күп, моментлар күп. Но бу бит инде барыбер профессиональлек җитмәү район сайтларында. Чөнки миннән киткәнче, ясенә җиткәнче дип кенә эшләнгәчтен, монда көлү дә түгел, монда тәнкыйть. Бу тәнкыйть буенча мин, мәсәлән, премия бирер идем Талгат Хөснетдиновка. Ул шундый активист, ул иренмичә менә бу район сайтларын тикшереп утыра. Татарча диләре бармаларның сәхифәләре, тәрҗемәләре дөресме? Аларга шалтырата, сорый, белешә, ни өчен тәрҗемә юк? Кайчан булачак ул тәрҗемә? Сезнең тәрҗемәче белән нинди проблема? Мин иренер идем ул хәтле нигә эшкә, һәм ул бит буларны бушлай башкара. Аның үз инициативасы. Мин уйлыйм, ул инде күп район башлыкларының телефоннарында кара исемлектә. Чөнки миңа көн саен шалтырата башласалар, мин инде сүндереп куяр идем. Ләкин бу яктан Талгатка афарин. Ошны әйтерне, Башкортстанда да ундай группалар бар. Тик бездә сакта подход икенчерәк. Бездә мягкий подход дип әйтик мөмкин. Кешеләр карайтар да тәрҗемә дөрес булмаһа, фото төшереп ибәрәләр. Һәм улар шуны тәрҗемәһен дөрескә әйләндереп, тегеләргә телефонын дубльгә сашам, монда яки электрон адресларын тап, шул дөрес тәрҗемәне ибәрәләр инде. Бездә закондар пока шулайрак элекке һәм требует алмайды тәрҗемәгә нитегә алыштырыгыз дип. Бына шундайрак закон безнең республика, националь республикаларда кабул ителһә бик шәп булыр, онда ниндидер күбрәк ярдәм булыр инде. Әмма әлеге вакытта бездә менә бушлай, әгәр дә даже отдельный бер нидер бар, группа бар, әгәр дә менә яңгы магазин кайлар асырга уйлыйгыз икән, шунда русча вариантын бирәгез һәм улар һезгә алдан ук вывеска эшләр алдан ук дөрес тәрҗемәһен бушлай эшләп бирәләр. Азатлык радиосы. Татарча подкаст 2. Әлеге вакытта ничек интерфейс тәрҗемә ителәр. Мин разработчик буларак, менә төп телдә язам да, кирәк булса мин шул булган һөйләмнәрне, сүзләрне икенче телләргә тәрҗемә итәм инде. Буна
Тиздән Google шул эште автоматик рәвештә үзе башкарырга тиеш. Минем интерфейс башкорт телендә булырга тиеш һәм ул бөтә приложениелар булган бөтә текстларны үзе башкортчага әйләндерергә тиеш инде. Һәм бунда менә һез әйткән прекрасный пол шундайрак икенче мәгънәләрдә тәрҗемә ителү бар. Әмма как правило кайдалар жалоба тветек тагын шундайрак җибәрә торган урыннар була. Һәм эшләүчеләр төзәтеләр дип арыла. Фидбэк. Шуга, бунда әллә ни тиген итмәсем теге. Менә һез әйткән шул журналда сыккан теге прекрасный пол турында бөтәләй ишкә шул киренсе теге реклама булгандыр. Һәм өстәгеләргә лә уже теге киләсәккә теге уйланырга теге ни була. Шуга ундай осрактар киренсе теге, хирак булган теге киренсе кызык һәм положительный роль уйнайдыр. Менә мин үземнең рейтингны әйтәм, менә бу проектлар буенча. Бу әлбәттә шушы ахыргы елда гына барлыкка килгән әйбер түгел. Мин бик яратам гыйлем проектын. Һәм минем иң зур теләгем фәннең татар телендә булуы. Мин бик яратам гыйлем сайтында ниндидер бактериялар турында татарча укырга, микроблар турында татарча укырга, яки астрономия, яки анда физика өлкәсендәге берәр нәрсәләрне бик яратам һәм алар моны бик кызыклы итеп алып баралар, тәрҗемәләре дә миңа бик ошый, шулай ук энтузиастлар эшли инде анда. Шунысы мин бик яратам Урбан Татар проектын, Чаллыдан чыккан проект, анда радио, аларның үзләренең радиосы бар һәм анда хәтта онлайн радио инде бу. Анда син тыңлый аласың альтернатив музыка, яки анда элекке җырларны инде. Анда өч тәрәзә, альтернатив музыка, прогрессив музыка һәм ретро музыка. Ретроны кушып куясың һәм син балачакка кайтып теге өстәл астында уйнап утырган вакытта радио эшләп тора бит инде. Сиңа 4-5 яшьлек чагында. Менә шундый вакытлар бик шәп проект һәм алар һәрвакыт нитеп тора, яңарып тора. Аларда хәзер подкаст бар. Төрле подкастларның, төрле вакытта эшләп килгән подкастларның ни бар, җыелмасы бар. Һәм үзләренең подкастлары бар. Бу татар телендә эшләп килгән подкастларның хәзерге вакытта исән калган 2 подкастның берсе. Азатлыкның подкаст 2 һәм бу Урбан Татар подкасты. Һәм аларда бар хәзерге вакытта бишек җырлары балалар өчен. Бу бик шәп әйбер. Күбрәк бит инде балаларны йокларга яткырганда YouTube'тан кушып куялар берәр нине, плейлистны. Яки җыранда, яки әкият. Аманда кушып куярга була менә бу Урбан Татар радиосының шушы бүлеген. Супер проект. Һәм Азатлык радиосы чыгарган Әйдә онлайн проектын атап үтәр идем. Бу шулай ук берничә ел эшләп килә. Ул менә татар теле өйрәнер өчен зур бер платформа. Анда җырлар да бар, анда хикәяләр, әкиятләр, хәбәрләр. Шул ук вакытта анда грамматикасы да бар, аудио-визуаль контент та бар. Мин үзебезнең яктан әйткәндә, проекттар да әйтмәсем, проекттар как бы бар, әмма мин серле 102 дигән бездә блогер бар. Һәм вот шуның алып барган эшләрен мин теге зур бер проект дип хәбәрне беренче урынга куйдым. Әйтәбез бит, менә без төрле проекттар эшләнә, үзебез дә эшләйбез. Һәм бездә ничә кеше катнаша. Ничә кеше катнаша, әмма аның подписчиклары гына бер 100 меңгә якын. Һәм уның арасында теге башкортлар да бар, татарлар да бар, урыслар да бар. Уның контенты башкортча, татарча юк, башкортча теге татарлар да бер кызыкма бул хауларында куя, теге күлүп алырлыкта, теге кайгырырлыкта, һәм урыслардыкында куя. Һәм теге менә шундайрак подход, ул теге бая әйтеп үтүемчә теге мягкий подход, ул теге күрһәтү, бер-береңнән аралашу, теге ниндидер теге преграданы, теге бер-береңнән сакна шаяртып та алу, теге бер-береңне аңлау, шул подход минемчә әйбәт дип уйлыйм. Һәм ул башкарган эш бер министерствоның эшеннән дә зуррактыр дип уйлыйм. Супер, мин язылдым. Серле 102 дип атала. Аны эзләп табарга мөмкин Instagramда. Без бүген башкорт һәм татар теле белән бәйле төрле дигитал проектларга, онлайн проектларга һәм хәтта шундый тутып карый торган, тутып катнаша торган проектлар турында сөйләштек, кайбер ел йомгаклары ясадык. Сау булыгыз, рәхмәт сезгә, Айгиз, безнең подкастка килүегез өчен. Рәхмәт, Рима. Рәхмәт Сахаровага. Әйтеп үткәнемчә, бу Азатлык радиосының татарча подкастының 2нче сезонының быел соңгы чыгарылышы иде. Яңа ел подкасты 1 гыйнвар көнне чыгачак. Якынлашып килүче яңа еллар белән сезне. Сау булыгыз. Сау булыгыз. Сау булыгыз. Татарча подкастларны сез azatlıq.org сайтында, Азатлыкның социаль челтәрләрдәге барлык платформаларында, YouTube видео хостингында
һәм күп кенә музыкаль платформаларда тыңлый аласыз.